Хәерле иртә яраткан тамашачыбыз. Бүген 1 июнь балаларны яклау көне. Бүгеннән җәй башлана. Шуңамы әлеге көнне бик күп балалар зур түземсезлек белән көтеп алды. Йокы туйганчы йоклап, әти-әни кочагында уянып, иртәнге ашны гаилә белән ашау моңардан да зуррак бәхет була аламы? Ләкин һәр бала мондый бәхетне татый алмый. Россиядә 654 мең ятим, 700 мең инвалид бала исәпләнә. Әлбәттә, 700 меңнең һәрберсенә без булыша алмыйбыз. Әмма аның бер өлешенә НАС хәйрия фондында тәрбияләнүче балаларга ярдәм кулын суза алабыз. ТМТV каналы әлеге балаларга ярдәм итү теләге белән зур телевизион хәйрия марафонын игълан итә. Безнең белән бер рәттән сез дә, кадерле тамашачылар, мохтаҗ балаларның тормышына бер якты мизгел өсти аласыз. Ятим һәм инвалид балаларга ярдәм итү НАС хәйрия фондының төп максаты. ТМТV телеканалының командасы һәм бүген студияга киләчәк кунакларыбыз аларга әлеге изге эштә булышырга булды. Сез дә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлеге марафоннан читтә калмассыз дип өметләнәбез. Көн дәвамында битараф булмаган һәр кеше экраннарда күргән реквизитлар буенча кем күпме тели шул кадәр акча күчерә ала. Яки 3434 номерына БФНА сүзе белән башлап, күчерергә теләгән сумманы язып җибәреп, НАС хәйрия фондында тәрбияләнүче балаларга ярдәм итә аласыз. 50 сумма, 50 мең сумма, монысы мөһим түгел. Иң мөһиме изге эшләр кылу. Берничә мизгелдә безнең студиябызга беренче кунагыбыз Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова һәм аның улы Фуат киләчәк. Аларны көткән арада кыска гына мультфильм карап алыйк.